Selam dostlar. Oktyabr ayında görüşemiz diye vədə verген idim. Mənə bit, ışraşdıq, sözümdə durdum. Həm sizə yolqınlı küzgü selamlarını yollab qalam. Yana ayğa ayak bastıq. Ədimək, layıqlı hitdə yana unlıq dostlar. Artistlar üçün tovuş biru qaqidəsin isigizgə düşürəm. Yaratqan jırığız üçün meydan.tv saytına kirib tovuş birigiz. Bizdən şəb jırlar, sizdən нәрсе деп ойлайсың? Сен айтам. Көп лайклар. Хәзер лайклы хитнең яңа катнашучылары белән танышырга рәхим итегез. Кузгалдык. Менә дуслар, ниһаят, үзе дә килеп җитте. Кем дисезме? Әлбәттә, Вәли. Hey! Исәмсез. Ассаламу алейкум, Вәли. Ва алейкум ассалам. Матур итеп исәнләштек. Хәзер матур сораулар бирәбез. Вәли, сораулар бик күп, ләкин вакыт бик кысан, шуңа күрә әзерме? Тиз-тиз генә. Тиз-тиз генә, менә тиз-тиз. Вәли, ничек хәлләр гомумән? Сөйләп алар әйдә. Аллаһка шөкер, тормышлар бара, ылыгаябыз бит инде. Бик ошамаганнар. Шулаймы? Нормально, шулук Казан егетләрендә вакыттагы шикелле шундый яшь, стройный спорт белән шөгыльләнәсең бугай. Рәхмәт. Бераз бар инде, бакчада эшлибез бит инде. Күбрәк. Отжимание, приседание, помидор, кияр, теплица. Вәли, сөйләп алар безгә менә әйдә баштагы иң беренче Казан егетләреннән. Казан егетләрендә син эшләдең ничә ел? 10 ел. 10 ел эшләп, байтак инде туганлашып беткәнсездер дип уйлыйм инде мин. Ничек менә аерылыштыгыз? Шуннан башлыйк әле. Бу җиңел сорау түгел, җәмәгать. Моңа Ничек башлай сөйләсин, борчылма әйдә. Бәлки инде әзрәк яңарту кирәк булгандыр, анда белмим анда. Теге булай шундый күп җырчылар төркемдә җырлыйлар да, аннары үзләренең сольный программалар белән чыгып китәләр. Шулай ич. Андай бер. Но монда иң мөһиме беләс нәрсәдә булды. Сәбәп ул әйтик безнең бу тормышка, бу сәхнәгә караш үзгәрә. Әйе. Шуңа күрә инде шулай үзеңне аерып сынап карыйсы килә, шулай бит. Әйе. Шуңа күрә инде шул төркемнән китәргә туры килде инде. Һәм менә шундый юнәлештә инде эшләп барам. Ну бик матур миңа калса. Ну шулай да шуны сизәбез без мәйданнар белән берлектә. Бер балкып чыгасың, име, анар тагы югаласың. Тагы балкып чыгасың. Тагы яңа клиплар белән килеп керәсең, име. Бигрәк тә Гөлназ белән хәзер дуэтларга субханалла дип әйтәсе килә. Афәрин, дөрес юнәлештә барасыз. Ни сәбәбе нидә? Җырлар бик әзме. Теге сез бит күрәк мәгънәле җырларга тырышасыз. Шулай килдерә китерә җырлар түгел. Аны җырларны табу бик авыр. Ну безнең өчен ул әйтик сәхнә беренче урында тормый. Безнең бит инде тормыш алып барабыз, безнең семьябыз, балалар бит инде. Аларны үстерергә, карарга, әле бит инде үзебез бакчада эшлибез. Әйтәсем килә, тормыш булай да ул бик зур бит инде. Шулай. Төрле әйберләр бар бит инде. Өлгерергә дә кирәк. Әйе. Шуңа күрә инде күпмедер вакыт кала инде шул сәхнә белән дә шөгыльләнәбез, җырлар да язабыз инде, клиплар төшерәбез. Шуңа күрә барысын да әзләп шулай алып барырга тырышабыз. Афәрин. Сольный программа турында. Казанда яисә гастрольный тур көтеләме? Алла бирсә, безнең менә җырлар инде җыелып бара инде. Сольный концертка бит инде 2 сәгатьтән дә ким булмаска тиеш. Шуңа күрә җырлар туплыйбыз, җыябыз һәм инде Алла бирсә, киләчәктә бәлки быел да куеп карыйбыз. Гастрольный тур Гөлназ һәм Вәли, шулай бит. Барлык шәһәрләрдә көтегез дуслар, тиздән. Инстаграмга күчәбез. Инстаграмда ниндирәк сораулар килә? Кызыклы сораулар килә берәй шундый теге. Инстаграмда бик иш утырасың. Минем страницада инде мин теге бераз ялкаучырак булып алып бара инде. Актив түгел инде. Менә Гөлназныкында инде сораулар бик күп килә. Ул менә нәрсәләр күрсәтә, шуның турында инде күбрәк бакча турында, күбрәк гаилә турында анда. Кирәкле мәгълүмат. Әйе. Дин турында да сораулар бик күп. Шуңа күрә инде ул җавапларга җавап бирә. Булай Инстаграм сезнең өчен нәрсә ул? Менә күп җырчылар Инстаграмда утырып акча эшли.
дип әйтик. Кемгәдер ул эш, кемгәдер ул үзен күрсәтү, кемгәдер ул тагын бер ни бит инде реклама яктан дип әйтәләр. Хәзер бит инде реклама бит инде. Кемдер сатала. Шуңа күрә ул соцсетьләр инде әйтик, ул бүгенге шундый тормышта кирәкле бер, чөнки үзеңне шул Instagram аша таныта аласың. Тарата күрсәтә аласың. Дөрес. Вәли, бик зур рәхмәт дустым. Менә бер дә ойламаган идем, кайчандыр Вәли үзе шушы тапшыруга килеп, мин аннан әңгәмә интервью алырмын дип. Мин бит барыбер кайчандыр балачакта нәкъ сезнең җырларны тыңлап үскән егет Вәли. Әйдәле менә матур итеп үз теләкләреңне дә биреп алсаң мәйданларга. Майдан каналын караучыларга үземнең кайнар сәламнәремне җибәрәм. Барыгызга да исәнлекләр, саулыклар телим. Дөньябызда тынычлык булса иде, чөнки менә соңгы вакытларда бик күп үзгәрешләр бит инде дөньяда бара. Шуңа күрә иң мөһиме барыгызга да тынычлык телим. Һәм дә онытмагыз, минем өчен, минем клип өчен тавыш бирергә. Менә шушындай тыйнак егет Вәли булды бездә дуслар. Ә хәзер клип. Ак яулык бүләк иткән беренче елмаюыңда шунда ук булган икән. Бәләкәйдән өйрәткәннәр фикерләргә, уйларга. Күз тимәсен, субханалла, иманлысың шуңарга. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Курыкмыйсың бер нидән дә, Аллаһтан гына куркып. Балкы әле бар дөньяга, исламның нуры булып. Ирең үзлеп сөя сине, куйныңда күпме бала. Син бит якты җир йөзендә, иң бәхетле ана. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Иманың бер күлеп тора һәр кигән киемеңнән. Бар мөселманнар ярата син өчен күңеленнән. Патшаларда, дәрвишләрдә башыя синең алда. Шун мөселман кызыгына бәхетле була алла. Син бит безнең күз
xarpishda Yonlarimda saqda durar Askar farishta Sen bizning ko'z qarasi Sen yulduz xarpishda Yonlarimda saqda durar Askar farishta Көптен түгел жыршы güzelim машина йөртү таныклыгы алган. Үзегез беләсез, права булгач, машина да кирәк. Шушы майдан жыршы Салават Миниханов хатынына Mercedes машинасы бүләк иткән дуслар. Карале малая, güzelim шатлыгыннан ишенә сыймавы турында әйтте. Әнә, шатлыгыннан ничек матур итеп ди. Бас әле диясе килә. Kızım bu sandıkını bir kaçan aşağı görme. Niye? Açsan bitti baş kızım bitti. Bitti baş. Abi ne oldu bu? Bavulunun laganeti koptu bit. Abi yaşlı takıyla Tatarca ireniye girek. Yalana yak. Bir şum tutmun da benim o ya. Dertli kilerge iyerip eğrene bir basalı. Hey hey hey. Bu şatlıklı minutlarının sungusu bu masalı. Hey hey hey. Basalı basalı tüper basalı. Matur basularım ölen kunellerle aşalı. Basalı basalı kara ele ardına. Ayaklarım irik sözden sinagına tartılar. Abi bunu nişik jengip bulasın. Biyip. Benim bit ayaklarım biyi bilmeyi. Kungilin bile biye var. Yaşacağım varsan beni biyemezsin bunu. Aklı sitsa kulmagimni kiyermin degan edi. Hey hey hey. O'sib bo'yga jidu bilan kiyermin degan edi. Hey hey hey. Basalı tüper basalı. Matur basularım bilan kunellarni aşalı. Basalı kara eli ardına. Ayaklarım irik sizden singalana tartılar. Tüm bıyıklı kul boyunda sandıgaçlı tallar var. Hey hey hey. Seni görmegen kaygıdan öyle yazgan tağlar var. Hey hey hey. Basalı tüper basalı. Matur basularım ölen kunellerni aşalı. Basalı kara ele ardına. Ayaklarım irik sözden sinagına tartılar. Bazarlarga barayım miken, hırmeler alayım miken. Hey hey hey. Sinagına yarım miken, yalnızım kalayım miken.
Ойгül һәм Эльмира Зиянгировлар яшьлек елларын искә алып, университетка барганнар дуслар, карап үтегез әле. Эльмир белән безне 5нче тулай торак таныштырды. Бергә укырга бара һәм кайта идек. Кайтып җиткәнче бөтен темага да сөйләшеп чыга идек ди Ойгül. Ойгül, нинди темалар турында сөйләштегез микән, ә? Анысын да аерым пост итеп язып җибәрегез әле. Пост итеп, яме. Язмышлар маңгайга язылган булса да, бәхетнең үреләре чакырып турса да. Белмибез, алда ни көтәсен, сындырып сынаган сынаулар үтәсен. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Дилек, сіз бүгін кішкене қызны янгыннан құтқардыңыз. Сіз бүгінгі күннің геройы? Мен өзімні енді герой деп санамас едім. Чөнки біз бір қызны құтқардық, ләкин қалған исән қалушылар турында әлегә мәгълүмат юк. Тәкъдиргә ни язган, беләдер бер Аллам, бәхетләр өелеп, көтсеннәр гел алда. Фәрештә канатын җәйсен юлыбызга, гамәленең яхшысы килсен алдыбызга. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Язмышлар маңгайга язылган булса да, бәхетнең үреләре чакырып турса да. Белмибез, алда ни көтәсен, сындырып сынаган сынаулар үтәсен. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Танылган баянчы, гармунчы, музыкант Илья Шарипов тумышы белән күк марадан дуслар. Хәзерге вакытта Казан дәүләт консерваториясенең соңгы курсында белем ала. Беренче сыйныфта әти-әнием баянга укырга бирде. Шуннан бирле баян минем тугры дустым ди ул. Әйдәр Ильяс, үзебезчә татарча бер уйнап җибәр әле.
Илнар Ганиеваның тамырлары Түбән Новгородка барып тоташа. Әмма үзе гаиләсе белән Мәскәүдә яши. Илнарның җырчы Динара Рәхимованың бер туган апасы булуын белә идегезме, дуслар? Шухан ошаганнар алар. Кызлар җырлы гаиләдә туган, әтибез бик матур җырлый, җырлау сәләте оннан күчкәндер ди Илнара. Шулай шул, алма агачыннан ерак төшми, дуслар. Ә хәзер клип. Сөйгәннәрне күрмибез без, хисләреннән таптап үтәбез. Буш хыяллар белән исерләнеп, бу тормыштан нидер көтәбез. Сөйгән парлар бергә яшәсеннәр, балкысыннар тормыш күгендә. Сөйгәннәргә мәрхәмәтле булыйк, сөйгәннәрнең белик кадерен. Сөйгәннәрне үксеп елатканда, ышанмасын өчен бәгырен, бәгырен.
Sevgenlerine merhametli bulayık, sevgenlerine belik kaderim. Sevgenlerine yüksüp yılatkanda üşümesin üşüm bağırın, Hit paradını Ayrat Sayfin başkaruğundağı Bir degan yigit jiri devam eten. Әлеге klip retro stilinde düşürülgen. Onu qaragaş küpler telefonsuz, instagramsız zamanalarını, kişilerin uşaq yanında jırlap oturgan şaqlarını iske alır dey Ayrat. Siz dostlar, telefonsuz niçin gün yaşay alır idiniz? Şunun turunda da bir ayrım post yazıp jibeririz bizge. İki bu neresi? Şanıgına min bidelle derdigen yeget dedim. Yazmışının yarsularına bir işmezke gider. Şilige karşı şiriden, utka karşı ut gider. Karşı kakan dulgunlarga serdirmi dırgan gider. Karşı şinide, utka karşı ut ide. Karşı kakan dulgunlarla serdirmi dırgan ide. Sular tındı, utlar sündü, şildavallar basıldı. Kıyalı kaşı günelimden koşmadı dik tolpandı. Şilige karşı şiniden, utka karşı ut gider. Karşı kakan dudunlarga serdirmi dırgan gider. Şilige karşı şinide, utka karşı ut gider. Karşı kakan dudunlarga serdirmi dırgan gider. Kaydasın der, kaydasın ut, kaydaşıksız vuranlar. Kayda minen yıl şatında karşı alat durganlar. Nerse bular kırıp gitsem, buranlar karşısına. Şaralar tavarımın miken, yüreğim yarısı ana. Şilige karşı şiriden, utka karşı ut gider. Karşı kakan dulgunlarga serdirmi dırgan gider. Şilige karşı şiniden, utka karşı ut gider. Karşı kakan dulgunlarga serdirmi
Әхмәт шуны үзенең иң яхшы сыйфаты турында сөйләп алды. Миңа син матур, талантлы, ләкин артык ихлас диләр. Һәм моннан файдаланалар. Әмма мин гафу итә беләм. Мөгаен, бу минем иң шәп сыйфатымдыр ди җырчы. Дили, син дөрес юлда, гафу итә белү зур сәләт ул. Туйлар үткәч кыз бала бик моңлана үскән нигезен калдырып ят җирләргә җайнала. Киләчәк бар гомер юлын язмышын һәм бәхетен кыз багышлай сөйгәненә аклар диеп өметен биргән вәгъдә әйткән антлар берүк җилгә очмасын ир беләге һәм йөрәге кыз баланы сакласын. Җыйнала юлга зихеннәре тарала туган үскән нигезеннән гомергә аерыла. Киләчәк бар гомер юлын язмышын һәм бәхетен кыз багышлай сөйгәненә аклар диеп өметен биргән вәгъдә әйткән антлар берүк җилгә очмасын ир беләге һәм йөрәге кыз баланы сакласын. Биргән вәгъдә әйткән антлар берүк җилгә очмасын ир беләге һәм йөрәге кыз баланы сакласын. Туйлар үткәч кыз бала бик моңлана үскән нигезен калдырып ят җирләргә җайнала. Дуслар, бездә бүген кунакта талантлы җырчы Илнар Сабирҗанов. Үзе. Сәлам, брат. Сәлам, дустым. Ничек хәлләр? Аллага шөкер, хәлләр әйбәт, гөрлибез, дөрлибез, пандемиядан соң җырлыйсы гына килеп тора.
Әфәрин дип әйтәсез килә. Инде әйдә, сорауларга күчеп алыйкмы? Сорауларга әзерме? Менә куркыта да инде синнән сораулар көткәндә. Сораулар җиңел. Шулаймы? Вади, Ярар, иң әйдә. беренче менә Башлап карыйк. эстрада турында. Яшбай галә, менә эстрада син яңа җырчы булмасаң да, синең турында информацияны тамашачы бик аз белә. Әйдә үзең турында таныштырып кит. Юк, шуннан да мин сине күптәннән беләм. Син бер инде 15 елдан артык Дигәндә, ким дигәндә үзем әйтәм, үзем беләм дип, үзем беләм. Син беләсең. Башкаларны әйтә алмыйм. Бергә җырлап җөргән шәтәсен беләсең инде. Әй. Менә 15 ел дәврендә җырлап йөреп тә барыбер синең тамашачы бик аз белә. Информация синең турында әз. Ни өчен әз? Дөресен генә әйткәндә, Таныштыр әйдә. Ие, таныштырып киткәндә, мин инде үзем өчен, күңел өчен күбрәк иҗат итәм дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Әлбәттә, минем инде теге шул яратып тыңлаган кешеләр дә бар. Әмма ләкин ничектер менә аңа вакыт җитмиме? Эшендә эшлибез, җырлыйбыз да. Менә мин үзем 8 елдан артык төзү оешмасында эшләдем башта. Шул вакытта параллельно җырлап йөрдем. Шуннан конкурсларда катнашып, шулай ук үзем банкетларда, банкетчиклар бит инде. Әле син бит алып баручы буларак та танылган Алып кеше. баручы буларак та, җырчы буларак та бөтенесендә тырышабыз, бөтенесендә булдырырга алга барабыз дисәм дөрес булды шулай бит. Менә синең өчен үрнәк артистлар кемнәр алар менә? Илгәрәй. Кемсең ул? Кемсең ул? Юк, үрнәк артистларга. Рәхмәт, брат. Рәхмәт. Әйе? Бу теге сарказм булмады. Аңлады. Ну шаяр куйды, шаяр. Һәрбер артист шулай мине мәсәлән. Әйе? Дөресен әйткәндә әйтәм бит инде, без шул теге классик белән тәрбияләп үстергән ул Хайдар Бигичев. Хайдар абый. Там Шакиров. О. Менә алар безнең өчен әлбәттә инде югары. Нәкъ шәхесләр. Һәм инде шулай ук төрле хәзерге җырчыларында мин тыңларга яратам. Ник дип әйткәндә, теге тормыш белән бер адымнан бар дип әйтәләр, шулай бит. Эстраданы күзәтеп тә барырга кирәк шулай бит. Белергә кирәк кем нәрсә җырлый, кем ничек итеп үзен сатала. Ансы да мөһим, ансы да мөһим. Ул минем әтинең шундый бер әйткән сүзе бар. Улым, тавыш ул сыерда да бар. Сата белмәсәң, юк инде. Йөрмә инде син дип. Шуңа күрә Стройкага барып урнаш. ансында да булды. Әйе. Менә Инстаграмга күчик. Сату ягыннан Инстаграм бит җырчыларга бик нык булыша. Сату ягыннан син актив кулланасыңмы Инстаграмны? Мин ул Инстаграмда дөресен генә әйткәндә күбрәк архив формасында алып барам. Мәсәлән, ниндидер туйлар, юбилейлар үткәннән Барып син рекламаларга куясың. Әйе, мин аларны куям. Анда үземнең яздырган җырларымны, клипларымны шунда куям. Кемгәдер ул кызык, кемдер аның белән кызыксына. Ким дигәндә анда күпмедер дөресен әйткәндә хәтерләмим дә инде. Күпме подписчигың бар шулай да? 1.7 тирәседер. Бу яхшы күрен җидеме? Мәсәлән. Минем хатында 1 мең дә юк әле. Бу без накрутки. Урыслар әйтмәшә тем более. Афәрин, шундый актив кеше син менә. Һәрбер кунак шундый актив булсын иде. Яра, киттек алга таба. Илнар, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Хөрмәт иде безгә килгән өчен. Әйдәле. Чакырганың өчен. Булай шәгәр, менә синең клибыңа күбрәк лайклар бирсен өчен эшләргә кирәк. Җырларга Теләкләр. Дә әйтеп ал әле. Теләкләр. Иң беренче чиратта барлык мәйдан каналын караучыларга исәнлек, саулык, җир шарындагы барлык изге теләкләрне җиткерәсем килә. Бергә яшик, җырлап яшик, гөрләп яшик. Дус булыйк. Дус булыйк һәм инде Шулай. Илнар өчен күбрәк лайклар куярга онытмагыз. Рәхмәт дустым. Мин инде теге сорап теләнеп йөргән кеше түгел, шуңа күрә. Андый түгелме ни? Әйе, дустым, син сорасаң яхшырак булыр. Хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле мәйданлылар дип тә өстәп куйым әле. Зинһар өчен, Илнар Сабирҗанов өчен лайклар. Тавыш бирик. Әйе, рәхмәт. Хәзер клип. Клип. Сандуғаш булып сайрармын, тал тирәкте беләрәмдә. Үз етмәсәң саргайырмын, ялгыз калган көннәрдә. Сандуғашым булып ömrем күз нурым, мәхәббәттән моңнар тулган, бүләк булсын бу җырым. Сандуғашым булып ömrем күз нурым, мәхәббәттән моңнар тулган, бүләк булсын бу җырым. Саргайсам да сулыкмамын, күңелдә моң булганда, җырлап яшик, гөрләп яшик, бер көнлек бу дөньяда. Сандуғашым булып ömrем күз нурым, мәхәббәттән моңнар тулган, бүләк булсын бу җырым.
Махаббаттан мыңнар толган Бүлек булсын бу жырым Махаббаттан мыңнар толган Бүлек булсын бу жырым Сандугашым булым бердәм берем көз нурым Махаббаттан мыңнар толган Бүлек булсын бу жырым Автор башкаручы музыкант Марат Ихсанов тумышы белән Түбән Новгород өлкәсенең Сафаҗәй авылыннан. Ул балачагыннан музыкага ашык. 3 яшеннән үк гармонда уйный, җырлар язу белән мавыга, җыр сүзләрен авылдашы Зөлфия Айнетдинова яза икән. Маратның клибына күчәбез дуслар, һәм тавыш бирергә онытмыйбыз, һәм Сафаҗәйләргә ялкынлы кайнар сәлам. Яннарыңа бик еш кына килсәм дә мин Айырса да сине миннән ике адым булмый атлап җир астына үзе ерак безнең ара Үзе якын Ике адым булмый атлап җир астына Үзе ерак безнең ара үзе якын Ике адым айыра безне Ике адым Бер генә кат ишетәр идем синең тауышың Сыгылып елыйм ишетәсеңме Мин яныңда, нинең яныңда Ара якын, әмма ерак юк җавабың Сыгылып елыйм ишетәсеңме Мин яныңда, ара якын, әмма ерак, юк җавабың Aramızdan yırak tügel İki adım araları İki dünya İki adım gittin yere Mengelikке Ara yakın düzme yürek Sağınığa İki adım gittin yere Mengelikке Ara yakın düzme yürek
бу айда хит парадыбызда яна нәни башкаручы кызыбыз катнаша. Аның исеме Кәримә Мустаева. Кәримә сәяхәт итәргә яратуын сөйләп алды безгә. Аның гаиләсе автосәяхәтләр, ягъни ялга машина белән баруны кулай күрә икән. Кәримә инде 17 илдә булган, ә быел Абхазиядә булды җырчы кыз. Кәримә, нинди илләрне һәм ни өчен күрергә хыялланың турында да безгә язып җибәргә онытма. Менә шулай дуслар, яңа гына сезнең алда лайыклы хитның 10 катнашучысы белән танышып үттек. Кем беренчелеккә лайык, кайсы җыр хит парадның югары ноктасында булыр? Моны бар тик сез хәл итәсез. Яраткан җырыгыз өчен Мәйдан.тв сайтының лайыклы хит бүлегенә кереп тавыш бирегез дуслар, онытмагыз. Ә мин исә сезнең белән төгәл бер атнага саубулашып торам. Исән-имин булыгыз, үзегезне саклагыз. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Пока-пока.